Иң беренче мөгъҗиза. Мөгъҗизалар күрдем был дөньяла. Уларның кем белгән хандарын хайран итә мине, таң калдыра. Күпме кисем, күпме таңдарым. Ете генә мөгъҗиза бар имеш, бар тарихта, акыл yetkеһез. Башкортстан тик үзеңдә генә мөгъҗизалар ганап беткеһез. Бихисаптыр йөрдең хикмәтләре, беренчеһе миңа шул булыр, туган телем мөгъҗизаһы генә тормышымды ямгә тултырыр. Туган телем тәүге мөгъҗиза бит, миңа генә түгел, ил өчен. Беренчеһез булмай икенчеһе, беренчеһез булмай меңенче. Телем бетһә, йөрем яме бетер, мәгънәһе калмас гомердең. Бердән берем янем, туган телем иң зур мөгъҗизаһы бул йөрдең. Һинһез яшәү, булырмыны яшәү, охшармыны ядым ядыма. Һәр бер өнең, һүзең, бөтә моңың минең өчен иң зур хазина. Туган телһез ниндәй бәхет калыр, һөнәр төстәр, тыныр бар көйләр. Туган телем минең өчен тик һин, йөрдә иң беренче мөгъҗиза.